Мөсим сәнгать мәктәбе әзерләгән бәйрәм томашасындагы геройларга кушып, балалар да, өлкәннәр дә күңел ачты. Бәйрәмгә килүчеләрне район башлыгы Альберт Хуҗин тәбрик итеп, мөсимнәргә сәламәтлек, бәхет киләсе елның уңышлы булуын теләде. Җем-җем итеп балкысын, нурга төреп, җир шарын. Шушы бәйрәм уңайынан бүтән райондашларны шушы якынлашып кеше бәйрәменә ихластан котлыйм, исәнлек, саулык булсын, иминлек һәм балаларыбызның бик тиздән инде менә 30 декабрьдән көтеп алган кеше каникуллар, аларга да ширекләрне матур итеп тегәлләп, көч җыеп, энергия туплап, киләсе елга шат күңел белән килергә булсын иде. К этому празднику мы готовились уже, конечно же, давно. Все ждут этот праздник, замечательный Новый год. Вера в чудо, волшебство какое-то. Желаю всем жителям Услюмова прекрасного волшебного праздника. Болашакның иң матур бәйрәмнәренең берсе мөгаен яңа елдыр. Биредә әле тәпи китәргә өлгермәгән бәбиләр дә, сабыйларын җитәкләп торган әниләр дә, оныклары белән бәйрәм томашасы карарга килгән әбиләр дә бар иде. Бүген бәйрәмчә һава торышлар шундый рәхәт, бөтен кешеләр шатлык, бәхет. Минем әйтәсем килә, менә бу бәхет гомерлек булсын, дөньялар тынычлансын иде. Тизрәк, алар исән сауланып кайтсыннар. Бүтән теләгебез шул инде безнең хәзер. Гаиләләребез имин, үйләребез имин булсын, балаларыбыз бәхетле булсыннар. Яңа ел белән котлыйбыз. Без тылсым ансамбле. Без яңа чарабыз җырлыйбыз. Безнең укытучыбыз Ләлә Фисапова. Бәйрәм белән сезне. Бәйрәмгә килүчеләр Кыш бабай һәм Кар кызы катнашында яңа ел әкияте карады. Бәйрәм чарасын 2024 елның символы булган аждаһа, күпләргә таныш булган әкият персонажлары да бизәде. Шер шутларын кабызган мизгелдә һәркемнең күңелендә яңа елга якты өметләр генә кабынгандыр. Балалар Кыш бабайга ятлап килгән шигырьләрен сөйләделәр, җырларын җырладылар, биеделәр. Үзәк чыршы мәйданы балаларның шат авазына күмелеп, балкып һәм гөрләп торды. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөсим телевидениесе.